Көктемге бүләк иде, хәзер генә ачылды. Синең кулыңда тартма, һәм уйларың буталды. Кай вакыт шулай була, әйе, уеннан уймакчыга, әйе, мәхәббәт бик вакытка, әйе, һич тә буйсынырга теләми бердә. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып, дәшмисең, уйныйсың, сөюеңнең көлеп. Ә бит син аңлыйсың, әйе, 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 сөюсез аңлыйсың, яши алмыйсың. Йөрәк көтмәде, әйе, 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 мәхәббәт җиңде. Әйе, әйе, әйе. Үстән язылган әсәр, укыла хата белән. Таушалган кәгазь битләр, нәкъ сине тасвир итә. Кай вакыт шулай була, әйе, уеннан уймакчыга, әйе, мәхәббәт бик вакытка, әйе, һич тә буйсынырга теләми бердә. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып, дәшмисең, уйныйсың, сөюеңнең көлеп. Ә бит син аңлыйсың, әйе, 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 сөюсез алмыйсың, яши алмыйсың. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып, дәшмисең, уйныйсың, сөюеңнең көлеп. Ә бит син аңлыйсың, әйе, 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 сөюсез алмыйсың, яши алмыйсың. Йөрәк көтмә